Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле хозур тамашачылары. Эфирда Иманны Сырык тапшыру. Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рәхмәте ва баракаты барчагызга да ирешсә иде, булса иде. Инде әле сезнең сорауларыгыз калган булса, аларны экранда күргән адреска юллый аласыз, без исә башлыйбыз. Бүген бездә кунакта инде күреп торганыбызча, Татарстан Җумһурияте Диния нәзарәтенең дәгъват бүлеге белгече, шулай Казаныбызның Салах мәчетенең имам-хатибы Тимергали хәзрәт Юлдашев. Тимергали хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Сезне шушы студия күрүбезгә бик шатбыз. Инде Раббыбыз шушы тапшыруларыбызны файдалы кылса иде. Амин. Тел ачкычлары бирсә сезгә дә, безгә дә иншаллах. Һәм инде әлбәттә хөрмәтле тамашачыларыбызга үзләренең сорауларына җавапларын табырга бер ярдәм булса иде. Амин. Амин. Беренче сораудан башлыйбыз, хәзрәт. Тәрбия кылганда без кемнәргә карап үрнәк алырга тиеш? Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхамдулиллаһ вассалату вассаламу аля расулиллаһ. Беләбез, җир йөзенә галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелмеш соңгы пәйгамбәр Аллаһ Тааланың сөйеклесе Хабибе булган Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям барыбыз өчен дә үрнәк. Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәни Кәримдә әйтә: "Лақад кана фи расулиллаһи усватун хасана." Ягъни хакыйкатьтә пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямда сезнең өчен олы үрнәк бар диде. Без иң беренче чиратта үрнәк итеп үзебезгә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны алырга тиеш. Аның бүтән гамәлләрендә дә, фигыльләрендә дә, әйткән сүзләрендә дә, әхлагында, тәрбиясендә, ягъни барысында пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямнан алырга тиешбез. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля үзе әйтә: "Иннәка ла'ала хулуқин азим" диде. Дөреслекдә син, эй Мөхәммәд, бийек әхлак иясе диде. Хәтта Али радиллаһу анһудан сорадылар: "Я Али, аңлат әле безгә бу аятны, без аңламыйбыз. Аллаһ Тәгалә менә нәрсә әйтергә теләде микән хулуқин азим дигән сүз белән? Ягъни син бийек әхлак иясе булдың" дип. Шунда Али радиллаһу анһу әйтте: "Менә бу сез күргән җирләр, күкләр, галәмнәр, алар сезгә зур булып күренә" диде. Менә бу дөнья дип атала инде барысы да. Ләкин Аллаһ Тәгалә дөньяны калил диде. Аз диде. Кичкенә диде. Менә шушы зур булып сезгә тоелган дөньяны Аллаһ Тәгалә кичкенә дигәч, шушы зур дөньяда сезгә тоелган бер адәм заты Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям ул анда теге күктән караганда күренми дә бит инде. Ләкин Аллаһ Тәгалә аның турында бийек дип әйтте диде. Аның дәрәҗәсен күрәсезме диде. Димәк, ул иң хәерле адәм балаларына үрнәк буларак. Беренче чиратта үрнәк буларак без аны кабул итәргә тиеш. Аннары үрнәк буларак сахабалар бара. Сахабалар бара, аннан соң табигиннар, табигу табигиннар, галимнәр, алардан без үрнәк алып, гыйлем алып, алар алган кебек, алар гамәл кылган кебек гамәл кылып, алар йоклаган кебек йоклап, алар торган кебек торып, алар кебек пәйгамбәр саллаллаһу алар да бит пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны алган шушы тәрбияне. Сахабалар да, табигиннар да, табигу табигиннар да һәм безнең бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән бу тәрбия. Чөнки пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай ук әйтте: "Иң хәерлегез хәерле әхлаклы булганыгыз" диде. Һәм җәннәттә иң беренче булып керүчеләрдән кем булыр? Хәерле холыклы кешеләр булыр диде. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте шулай ук: "Бу'исту ли утаммима макаримил әхлак", мин ди җибәрелдем әдәп әхлакны камилләштерер өчен диде. Менә шуннан без нинди нәтиҗә ясый алабыз? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямнан алган тәрбияне без ала алсак, шуны балаларыбызга бирә алсак, балаларыбыз безгә карап үрнәк ала алса, менә бу шын үрнәк булачак дип әйтәсе килә. Тәрбия кылганда без кемнәргә карап үрнәк алырга тиеш дип әйтәбез дә, менә ул балалар бит үзегез әйттегез, алар безгә карап үрнәк алырга тиеш. Бу очракта безнең үзебезгә бик тә тәрбияле булырга тиеш бит инде. Тырышырга тиеш. Гомумән нәрсә ул тәрбия? Менә беләсезме ничек? Без үзебезнең кайбер тискәри булган якларыбызны балаларга күрсәтмәскә тырышырга кирәк.
Мәсәлән, гаиләдә була төрле вакыйгалар, төрле хәлләр, талашусыз да үтмей. Ләкин аны балалар янында эшләргә кирәкми. Менә кайбер тискәре яклар бар, аларны ябырга кирәк. Балалардан күрсәтмәскә кирәк. Балалар аны күрмәсен. Аннары алар уйларлар, әти-әни эшләгәч, алар бит олылар, демәк алар дөрес эшләй дип уйлый. Әгәр дә алар безгә карап әйтәләр икән, менә әти-әни намаз укыган, әти-әни хәерле кеше булган, ярдәмчел булган, балаларына мәрхәмәтле булган, без дә шундый булырга тиеш дип, алар үзләренә ничектер бер ни итеп куялар, ваҗиб итеп куялар, шундый булырга дип. Үзләренә бер үрнәк итеп алалар. Бер хәтерләсәм, бер экспериментта күрсәткәннәр, менә күрсәтегез әле үзегезнең указательный палец дип әйтеп, теге бер профессорның исемен оттым. Указательный палец покажите ваш дип әйтә икән. И бөтен кеше теге булай дип күрсәтә, берсе генә булай дип күрсәтте. Күрәсезме дип, бөтенегез мин сезгә әйттем, указательный палец покажите, ә сез күрсәттегез баш бармакны, әйе. Ягъни барыбер сез эшләячәксез, мин ничек күрсәтәм сезгә ди. Менә шуңа күрә сез балаларыгызга булай эшләгез, тегеләй эшләгез дип әйтүдән гайры үзегездә шундый булырга тырышырга тиеш диде. Чөнки алар барыбер сез эшләгән эшне эшләячәк. Мәсәлән, бездә бит инде бар балаларга әти-әни, мәсәлән, арак эчәргә мөмкин, бәйрәмнәрдә һәм башка мероприятияларда. Һәм балалар моны күреп үсә. Балаларның әти-әни эчкән, әти-әни эчмә дип әйтә, юк, сиңа ярамый, 18 тулгач эчерсең дип әйтә. Демәк, алар нинди үрнәк күрсәтәләр үзләре. Үзләре эчмәди, үзләре эчәләр. Барыбер балалар моны күреп, качып булса да, инде 16-17 яшьләрендә кызыга башлыйлар бу тормышка. Кара әле әти-әни эшләгән бит, аның бер нәрсәсе юк. Бу дөрес, бу теге взрослая жизнь. Олыларның тормышы шундый. Миндә менә олы буласым килә. Без бит инде шулай һәр вакытта да ашыгабыз. Садик вакытында мәктәпкә барасы килә. Мәктәпкә баргач тиз генә аны тамамлап институтка барасы килә. Институтка баргач инде тиз генә эшкә урнашасы килә. Эшкә урнашкач тиз генә өйләнеп, яки кияүгә чыгып, тормыш карасы килә. Тормыш кургач тиз генә балалар табасы килә. Балалар тапкач, аларны үстерәсе килә. Аннан шулай гомер үтә дә, карыйсың да, иң рәхәт вакыт садикта булган икән. Нәрсәгә ашыгырга? Менә шуңа күрә һәр бер мизгел кешенең тормышында ул тәрбия. Һәм бу тәрбияне әти-әни иң беренче чиратта җиткерә. Һәм алар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның тормыш юлын да балаларга танытырга тиеш. Пәйгамбәр шундый булган саллаллаһу алейхи ва саллям. Ул эшләгән, ул булай эшләгән. Менә без дә шулай булсак, тырышсак яхшы булыр иде. Әлбәттә безнең бөтенебезнең дә теге тулайым дәрәҗәдә без аның сөннәтен үти алмаска мөмкин, ләкин без тырышырга тиеш. Иң кимендә намаз укыганда булса да түбәтәйләр киегез. Озын киемнәр киегез. Кай вакытта теге мондай футболкалар белән кирип киләләр, бөтенләй бер ачык, бөтенләй бер теге баш киеме юк. Ул намазга карата хөрмәт булмый. Аллаһ Тәгаләгә карата хөрмәт булмый. Намазның ихласлыгы да аның дәрәҗәдә булмый. Шуңа күрә, әгәр дә без намаз өстенә әле сөннәтне дә өстәсәк, намазның дәрәҗәсе дә, ихласлыгы да, хушугы да арта. Мен шулай итеп әкрен генә балага җиткерә белергә кирәк тә әле. Ул теге бер ул үрнәкне күрсәтә белү, аны җиткерә белү дә кирәк. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын. Амин шабасын. Уман менә без инде вагазлардан башлаганда, менә сездән ишетәбез, хәзрәттән ишетәбез, аләмнәрне тәрбияләп торучы Раббыбыз дип. Раббыбызга да шушы тәрбияләп торучы дигән сифат бирү ярыймы? Алхамдулиллаһи раббил аламин дип әйтәбез. Бүтән галәмне юктан бар кылучы, тәрбия кылучы. Аллаһ Тәгаләгә хәмд сана мактауларыбыз булсын дип әйтәбез. Ягъни бу Аллаһ Тәгаләнең Әл-Фатиха сүрәсендә иң беренче аяты. Biz her günü şu namazda okuyuz. Hakiki terbiyesi ol Allah. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayette, meni Allah özü terbiyeledi dedi.
Җирдә һәм күктә булган барча җанварлар аңа мохтаҗ. Аңсыз булдыра алмыйлар. Димәк, барыбер тәрбияче Аллаһ. Аннан соң инде әйтергә кирәк, Рабб ул дигән сүз, ул Аллаһ Тәгалә үзенең барча галәмнәрнең тәрбиячесе дип әйткәннән соң, Аллаһ Тәгалә әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә шушы тәрбияне биргәннән соң, шушы тәрбияне, әхлакны, тәрбияне Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә җиткерә. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тәрбиясе, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең әхлагы ул Аллаһ Тәгалә биргән тәрбия. Аллаһ Тәгалә биргән әхлак. Димәк, без аның артыннан иярәбез икән. Коръән-и Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә бит инде: "Ман юти'ир расул фақад ата'a Аллаһ." Кем пәйгамбәргә иярде, ул кем пәйгамбәргә итагать итте, ул миңа итагать иткән булды дип әйтә. Димәк, монда алар берсеннән берсе аерылгысыз итагать мәсьәләсендә. Итагать та ул тәрбиягә керә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә итагать итү ул да тәрбия, ул да әхлак, ул да әдәп. Менә әгәр дә без тормышыбызда ниндидер бер уңышка ирешергә телибез икән, иң беренче чиратта әхлаклы булырга тиеш. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормыш юлынан карасак, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер кайчан да үз гомерендә күп вакыт сөйләмәде. Аның хадисләре, үзе сөйләгән сүзләре, сахабалар риваят иткән, алар бик кыска. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән сүзләре. Кай вакытта без узун хадис табабыз, ул хадислар сахабаларның ниндидер бер вакыйганы сөйләве булырга мөмкин. Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Хиркалга барганда, ягъни Хиркалга җибәргән хатлары турында бик узун килә инде анда. Бухари риваятында килә. Анда узун хадисларны ул сахабалар ничектер бәйнә итеп аңлата торган берәр вакыйга булса. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең үз әйткән сүзләре бик кыска иде. Утиту би җама'ил калим дигән бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Миңа ди кыска сөйләү таланты бирелде дип әйтик безнең телдә әйткәндә инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бик кыска әйтә иде, ләкин мәгънәсе диңгездәй бик тирән иде. Әмма нәрсә белән үзенә җәлеп итте Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм? Әхлагы белән. Кешеләр аның әхлагына карап, аның тотышына карап исламны кабул итәләр иде. Бүгенге көндә ничек? Безгә карап кеше киресенчә исламнан качарга мөмкин. Мөселманнар андый икән дип. Без үзебезнең динебездән ваз кичтерәбез икән, без кем булабыз? Аздыручы булмыйбыз соң без шуннан соң. Димәк, без үзебезнең әхлагыбыз белән киресенчә динебезгә җәлеп итә белергә тиеш. Ничек аны пәйгамбәрбез эшләде? Ничек аны захитләр, шахитләр, шулай ук галимнәр, бик олы зур дәрәҗәгә ирешкән табигиннар, шулай ук безнең мәзһәбтә булган галимнәр, ул да булса Абу Ханифа, Абу Юсуф, инде Мухаммад Шейбани. Әгәр дә без аларның тормыш юлларын өйрәнсәк, алар шуннан да әхлак мәсьәләсендә бик аерылып торалар иде. Галимнәр, шын галимнәр, аулиялар. Алар аулиялар да булган. Ни өчен аулия? Чөнки алар гыйлемнәре белән Аллаһка шул кадәр якынайганнар, Аллаһ Тәгаләне алар тыйып яшәгәннәр. Һәм аларның әхлаклары Аллаһ Тәгаләгә тагын да якын итте. Шуңа күрә без аларны аулиялар да дип әйтәбез. Димәк, тәрбия ул бик аның турында күп сөйләсәң дә, аның теге ахыр чиге юк кебек. Шунда тукталабыз иншалла. Инде бер нәтиҗә ясап кына әйтәсе килә, менә сез әйттегез, аздыручы булмыйбызмы соң дип. Алайса инде кеше мин мөселман дип динне кабул итеп, 5 вакыт намазын, уразасын һәм тагын башка гамәлләрне кыла башлаганнан гайры дип әйтсәк инде, күркәм әхлакны шунда өйрәнә башларга һәм үзендә инде шуны барлыкка китерергә тиеш. Әйткән бит бер галим, безнең тискәре якларны, менә әхлак, хулыкның тискәре яклары бар. Бөтен менә Умар ибн Хаттаб кызу иде. Ләкин ул кызулыгын кая юнәлтте? Дин өчен инде. Дин өчен юнәлтте, шайтанга каршы. Шайтан аннан кача иде дип әйтәләр. Умарны күрсә, шайтан кача иде. Шул кадәр курка иде Умар ибн Хаттабтан. Ягъни тискәре ягын бар икән, син аны ул тискәре якны әйләндереп, яхшы якка әйләндерә бел диде. Менә шул вакытта синең әхлагың үзгәрәчәк. Төп холык үзгәрмәй.
ләкин юнәлеше үзгәрсә яхшырак. Мәсәлән, кеше саран ди. Ул аның холкында бар инде ул саран, ул мөселманнарга, һәр мөселманнарда гына түгел, нинди генә кеше булса да ул сыйфат булырга мөмкин. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям үзе әйтте бит, кеше куркак та булырга мөмкин, кеше саран да булырга мөмкин, ялганчы гына була алмый дигән. Демәк, кеше әгәр дә саран икән, демәк ул нәрсә өстендә эшләргә тиеш? Ул яки хөсет икән, хөсетле кеше, саран кеше тырышырга тиеш, 10 тиеннең бер тиен бирергә өйрәнә башларга тиеш. Әйе, юмарт кеше бит ул 10 тиеннең 10-сын да бирә. Булса хотя бы 1 тиен бирсен. Шулай итеп тәрбияли ул үзен. Хөсет кеше, көнче кеше инде кемнән көнләшкән кеше өстеннән дуа кылсын. Я Раббым, әйе, ул көнләшә, аның йорты бар, аның машинасы бар, аның барысы да бар. Көнләшә һәм уларның булмавын тели. Ішінде шундый янып тора хөседе. Ләкин аннан давасы галимнәр әйтәләр, ул аның өчен дуа кылсын диде. Я Раббым, әйе, күңелемә авыр, ләкин тагын да арттыр аңа, тагын да күбрәк бир дип дуа кылсын, үзенә шулай тәрбияләсен. Һәм без беләбез хадисләрдән. Фәрештәләр амин дип тора. Сиңа да шул булсын дип. Әгәр дә үзенең менә бу тискәре якларын ул шулай итеп әйләндерә белсә, яхшы якка, бу нур өстенә нур гына була. Иншалла шул булсын. Инде исегезгә төшерәбез, хөрмәтле хозур тамашачылар, бүген бездә кунакта Сәлах мәчетенең имам хатибы Тимергали хәзрәт Юлдашев. Тимергали хәзрәт инде алдагы сорау: кызга кияүгә чыкканчы башка кешеләр тарафыннан алтын, көмеш бизәнгечләр бүләк ителгән булса, аңа ул әйберләрне нәрсә эшләтергә? Алтын, көмешне ташларга ярыймы, әллә инде аларны берәр кешегә бүләк итеп бирергәме? Әллә инде үзендә калдырыргамы? Ул бит инде һәрбер кешенең шәхси карары. Калдырса да проблем юк. Сатса да проблем юк. Теләсә нишләсен, ул аның бүләге. Аңа бүләк итеп бирелгән бит инде. Бирелгән бит инде ул. Ул бүләк буларак килгән. Ул аны теле икән берәрсенә бүләк итә ала, теле икән теге ире көнләшмәсен дип кенә шундый нияттән булса да. Теле икән башкасына бирсен, бүләк итсен. Теле икән сатсын, акчалата, үзенә файдасы китерсен. Монда һәрбер кешенең үзенең карары, үзенең теләге белән башкарыла. Анда без теге ниндидер бер гадәттән тыш булмаган, исламда булмаган дип әйтәсе килә, насихат бирә алмыйбыз. Монда кешенең һәрбер кешенең үзенең карары монда. Менә инде хәзрәт алдагы сорау, беренче сорауга бик тә якын. Безнең тамашачыбыз яза: минем соңгы арада күңел тынычлыгы җитми миңа ди. Аны ничек табып була? Монда бер генә имамдан сорап тапшыру гына җитмәстер дип уйлыйм мин. Без башлыйк иншалла, икенче бәлки тапшыруларда инде бәлки тамашачыбыз язарына монда мондый дип. Җитди сорау. Җәмәгать бер әйберне аңларга кирәк. Адам баласы 2 өлештән тора. Берсе тән, икенчесе җан. Тәнгә без бик күп вакыт биргәнгә җан тыныч түгел. Менә бу кагыйдә. Тәнгә бик күп вакыт бирәбез. Җундырабыз, ашатабыз, эшертәбез, йоклатабыз, киендерәбез, спорт белән шөгыльләнәбез, давалыйбыз. Ягъни бик күп әһәмият бирелә хәзер тәнгә. Җанга әһәмият юк. Җан да ризыкка мохтаҗ. Ярамый әйтергә менә бу дөньяда гына яшәргә кирәк. Дальше как будет дип әйтәләр бит инде. Будет как будет дип. Ничек бар шулай булсын дип. Кул сылтыйлар. Аннары әлбәттә җанның тынычлыгы китә. Ни өчен? Чөнки җанда ризыксыз кала. Аңа да ризык кирәк. Аның ризыгы нәрсә дип сорасагыз, аның ризыгы дуга, аның ризыгы намаз, аның ризыгы Коръән, аның ризыгы изге гамәл, аның ризыгы мәчет юлы. Ягъни әгәр дә кеше җан белән, тән белән генә шөгыльләнеп җанны онытса, шулай була. Җан тынычлыгы югала. Аңа истәп әйтәсем кирәк, менә кешеләр күбрәк тәнгә игътибар биргәнче җанга бирсәләр иде дип. Ни өчен? Чөнки җан мәңге.
Жан үлмей бер кашан. Тән үләчәк. Кашан булса да безнең тәнебезне кабергә куячаклар. Телибезме без моны? Юкмы? Барыбер ул вакыт җитәчәк. Без караган матур тәннәребез дә кабер астына китәчәк. Ләкин жан, шушы тән эчендә яшәгән жан, ризыксыз булганга күрә җафа чигәчәк үлгәннән соң да. Ни өчен без каберстанга барган вакытта, зиярат кылган вакытта ризыкка бармыйбыз анда? Чөнки ул аңа кирәкми хәзер. Ул тән өчен кирәк иде. Тәнне сәламәтлеген, тәннең теге формасын, матурлыгын тотып торыр өчен ризык кирәк иде. Ләкин аңа хәзер ул кирәкми. Хәзер аңа жан кирәк, жан ризыгы кирәк. Без анда дуга кылырга барабыз. Чөнки жанга дуга кирәк хәзер. Мантыйкый яктан уйласак, жанга бит инде игътибар бирү күпкә файдалырак, отышлырак. Перспектива ягыннан караганда. Отышлырак. Чөнки ул бит мәңге тәнгә караганда. Кеше хәзер жанның эчтәге булган жанның кадерен белми башлады. Жанга карата игътибары бетә башлады. Ярар инде. Булсак үлербез. Табарлар шунда бер урын, берәр чыгу юлы булачак әле дип. Әмма чын-чынлап бу вакыт җитсә, үлем сәгате. Үлем сәгатенә кадәр үк инде кеше Аллаһ Таала төрле яктан аны сынаячак. Бирергә мөмкин Аллаһ Таала шундый сынаулар, кеше уйлансын, җитер инде сиңа була яшәргә дип. Гынах кылып яшәргә мәсәлән. Чөнки саламатул джасади фи киллати ат-таам ва саламатур рух фи киллати ал-аtham дип әйтәләр галимнәр. Жан тәннең сәламәтлеге әс ашаудан гыйбарәт дигән, жанның сәламәтлеге, тынычлыгы гынах әс кылудан гыйбарәт диде. Димәк, икенче мәсьәлә ул гынах кылуны туктатырга кирәк. Ниндидер бер зур гынахларыбыз бар икән. Кичкенә гынахларда да монда керә әлбәттә, ләкин иң беренче чиратта зур гынахларны туктатырга кирәк. Инде зур гынахлар эшләмим ди. Ничек инде эшләмисең? Көн сайын гайбәт сатабыз. Зур гынах ул. Көн сайын гайбәт бар. Кеше рәнҗетү бар, нахакка ялган сөйләү, гомумән кеше арасында зулым дигән әйберләр, алар кеше белән кеше арасында мөгамәләдә көн сайын эшләнә. Без аны сизмибез генә. Инде мин әйтмим эшү турында, аракы турында, әйтмим зина кылу турында, әйтмим хыянат турында, әйтмим хатын ирен, ире хатынын рәнҗетү турында. Бик күп санап китергә була. Хәзрәт, без әгәр дә шулай эшләсәк, без бит инде фәрештәгә әйләнәбез. Юк, җәмәгать. Фәрештәләр алар бөтенләй гынахсыз. Без гынахсыз була алмыйбыз. Ләкин без гынах кыла торып та, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламның хадисе бар. Куллу бани адам хаттаун ва хайрул хаттаин ат-таввабун. Иң хәерле адам балалары гынах кылучы адам балаларының, ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, һәрбер адам баласы хаталы, гынахлы, ләкин иң хәерлесе үз гынахын танып тәүбә кылучы диде. Һәм шушы гынахка кайтырга тырышмаучы диде. Ягъни шушы гынахка карата аның ниндидер нәфрәте уянырга тиеш. Әгәр дә кеше һаман тәүбә кыла икән, һаман гафу сорый икән Аллаһ Тәгаләдән, менә истигъфарның фазиләтләре дигән бер цикл яздырган идек без. YouTube каналда ул бар. Истигъфар, әгәр дә кеше көн сайын истигъфар кылса, нәрсә була? Менә шу истигъфар кылуның тагын бер фазиләте бар, күңел тынычлыгы килә. Аллаһ Тәгалә ризыгын арттыра кешенең. Аллаһ Тәгалә аның тормышында булган нинди генә авыр хәл булса да, шушы авыр хәлдән чыгу юлы табылачак. Ләкин ул истигъфар иң кимендә 100 тапкыр көненә әйтергә тиеш кеше. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, мин көненә 70 кайбер риваятта 100 тапкыр тәүбә кылам, истигъфар кылам диде. Гәрчә аның гынахларын Аллаһ Тәгалә кичергән инде. Гәрчә ул гынахсыз булса да. Ләкин аннан сораганнар, я Расулулла, ни өчен син тәүбә кыласың, ни өчен син истигъфар укыйсың, син бит инде кад гафараллаху ма тaqaddama min zanbik ва ма тааххар, элекке гынахларында, киләчәк гынахларында Аллаһ Тәгалә бит кичергән синең. Нәрсәгә син алай тырышлык куясың? Афалам акуна абдан шакура диде. Мин ди шөкер итүче куллардан булырга тиеш түгелме ди? Аллаһ Тәгалә миңа шул кадәр ниғмәт бирде, мин шөкер итәргә тиеш. Менә
әйтер идем тагын өстәп, кешенең тормышында, менә шушы хадисләрдән таянып, кешенең тормышында әле шөкер дә җитми. Һаман нәрсәдер җитми, һаман нәрсәгәдер омтылабыз. Шуңа күрә, әгәр дә кеше үзенең хәле начар дип әйтә икән, депрессиядә икән, төшенкелеккә бирелә икән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, астагыларга карап гыйбрәт ал, иң бай кеше булырсың дигән. Астагыларга кара. Әйткән бер җирдә укыдым, күптән түгел, шундый кызык мәгълүмат. Кеше ташка килеп бәрелгән дә аягы белән бераз егылган. Шунда бер галим әйтә, "Алхамдулиллах, Аллаһ сиңа аяк биргән, егылганда аны теге шушы ташны сизер өчен" диде. Кайбер кешеләрдә ул аяк та юк. Кайбер кешеләрдә теге күз юк. Кайбер кеше ишетмей. Көннәрдән бер көне бер ролик җибәргәннәр иде. Ничек итеп бер кеше аяксыз, кулсыз, ничек итеп авызы белән Коръәнне битләрен күчерә. Шул кадәр мәне йөрәккә бәрде ул, ана карагач. Алхамдулиллах дип әйтеп куясың шунда. Алхамдулиллах. Тәхарат алырга кулым бар. Ашарга кулым бар. Алхамдулиллах, барысында үз аякларым, кулларым белән башкаралам. Аллаһ Тәала аны бирмәсә, айхай шитем була бит. Аны бит югалткач кына кадерен белә башлыйсың. Бер уколны ясар эшендә бер сөйләгәннәр иде бер кардашлар, бер укол сатып алабыз ди. Ул кирәк ди, атнага бер инде кирәк ди, ләкин ул уколның бәясе 200 мең ди. Аныңсыз бала тора алмый. Кешенең акчасы юк. Каян ул 200 мең атна сайын табарга тиеш? Менә Аллаһ Тәала бер күзәнәкне генә эшләтүдән туктатты. Bütün күзәнәкләр эшләмәсә, нәрсә эшлисең син? Менә шуңа күрә кешенең фa'табиру я улил абсар дигән Аллаһ Тәала. Гыйбрәт алагыз, эй күз әһелләре. Күрү сәләте булган кешеләр, гыйбрәт алагыз шушындый хәлләргә карап дип Аллаһ Тәала безгә әйтә. Менә шуңа күрә шөкер, фикер, гыйбадат, дуа күңелгә тынычлык бирә торган иң мөһим әйберләрнең берсе дип әйтер иде. Иң мөһим әйбер дип әйтер идем. Чөнки без шуның безнең бу тормыш рәвеше, яшәү рәвеше булырга тиеш. Шуннан да тәрбия турында яшәп киттек. Менә шул тәрбия үзе дә бер инде тәрбияне өйрәнсәм, пәйгамбәр тормышын өйрәнсәм, бер тынычлык килер иде. Озак яшәп була, ләкин сораулар да күп. Һәм бер сорау хәзрәт син аңа җавап кайтардыгыз. Беренче сорау биргәндә шулай да язганнар, биргәннәр, бирмичә булмый, кеше халкы үзгәрәме дигән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи мәшһүр хадисе бар. Бер тау бер тау күрсәгез, шушы тау бер җирдән икенче җиргә күчте дип әйтсәләр, ышаныгыз, кешенең халкы үзгәрде дип әйтсә, ышанмагыз диде. Кешенең эштәге халкы, аның карашы, тойгылары, табигаты дип әйтик инде. Табигаты үзгәрми. Юнәлеше үзгәрә. Менә әйтеп киттем аңа кадәр. Шуңа күрә аның турында тик озак тормам, әйтеп тормам. Менә иң мөһиме, әгәр дә халкыңның бер тискәре ягы бар икән, шушы тискәре якны әйләндергә өйрәнегез файдалы якка. Әйтәм бит инде, әгәр дә син бераз гына көнче икән, халкыңда бар инде ул, син дуа кылырга тырыш шушы кеше өчен, кемнән көнләшәсең. Сиңа да җиңелрәк була. Файдасы да була, чөнки фәрештәләр дә әмин дип тора. Ул кешегә дә зарар булмаячак. Менә шул. Кеше ничек итеп дөрес юлга баса ала? Беренчедән, нәрсә соң ул дөрес юл дип сорарга кирәк. Шулай бит инде. Кешенең дөрес юлны кеше төрлечә аңлый. Нәрсә ул дөрес юл? Фәмән ихтада фәлинәфсиһи дип Аллаһ Тәала әйтә. Ягъни кем hidaятны тапты, ул үзе өчен файда эшләде дигән сүз. Үзе өчен файдалы. Ләкин hidaят дигән сүз ул менә туры юл дип
әйтә башладылар, туры юл дип сорадылар бит инде. Ничек дөрес юл табырга дип. Нәрсә соң ул дөрес юл? Ул хидаят юлы дип әйтәбез. Хидаят юлы нәрсә ул? Инна ад-дина индаллахи ислам. Ул ислам юлы. Ул Аллах юлы. Ул bir Аллах Тааланың Раббыбыз күрсәткән юлы. Бу дөрес юл. Без хәтта Фатиха сүрәсен укыган вакытта бар шундый сүзләр анда. Ихдина ас-сиратал мустaqim. Һәр көн укыйбыз. Ихдина безне күндер. Сиратал мустaqим. Дөрес юлга. Фатиха сүрәсе без менә монда җавап булып тора да инде. Ихдина هداية فمن اهتدى يعني من ده برتامر سوزة اهدنا يعني بزن هدايات يولنا كندر ديب درس يولغا كندر ديب سريبس الله تان صراط المستقيم نندي أول درس يول ديب الله تعالى أوزا بزغا أشقلي صراط الذين أنعمت عليهم سين نغمتلندرغان من درس يول نندي يول سين نغمتلندرغان hayırlı bendeler yolu. Kim son ol hayırlı bendeler yolu? Ol peygamberler yolu. Avliyalar, sahitler, siddiqinler, şahitler, izgiler yolu. Galimler yolu. Ahlak, terbiye bilen yaşayan kişilerin yolu. Dip eytile tefsirlerde. Gayril mağdubi sin aşulanğan, sin yaratmagan, sina oxşamagan, sin tıyğan, haram bulgan yollardan bizni sakla. Mana bu yaxşı naşar yol. Vela dalin deb aytamiz. Yani adaşqan, sataşqan, dürüst yolunu taup almagan, Allah Teala'dan yaragaygan kişilerinin yollarından bizni sakla deb aytamiz. Axırda amin deb qo'yamiz. Ya Rabbim qabul etsang deb. Mana dürüst yolni biz Qur'on kitobi bo'yicha Fatiha surasidan tabalabız. Ben şöyle banlarga kerak ana. Dürüst yolni nasiyken anladık. Mana nичек табырга, nичек басырга кишиге дуа кылып мушулай айтып, мәсәлән, я Рабб, без мусламаннар беләбез ул дуа турында. Гади кеше. Без ул туры юлны белгәннән соң, туры юл ул мустaqim ислам юлы икән аңлаганнан соң, без аңа омтылырга тиеш. Менә юл күрсәтелде бит инде. Хәзер омтылу кирәк. Хәзер инде мәчеткә барырга кирәк. Хәзер инде хәзрәт янына барырга кирәк, мәдрәсәгә барырга кирәк. Ягъни син үзеңне татар, мөселман дип әйтәсең икән, динеңне өйрән. Менә бу дөрес юл була. Менә шулай табачаксың син аны. Башкасы юк. Шулай бер менә инде вагазлар башлаганда гадәттә без ишетәбез җиңа вагазларында мә яһдиһи ла фала мудилля ла ва маюл фала һадия ла дигән сүзләрне аларны чыганларга кирәк. Аны аңлатыр өчен мә яһдиһи ла, ягъни кем Аллаһ Таала бер кешене дөрес юлга күндерсә, фала һадия ла. Ул дөрес юлга күнүче булмас дигән сүз. Ягъни әгәр кешенең омтылышы булмаса дигән сүз. Кешенең теләге булмаса, Аллаһ Таала Qur'анда әйткән бит инде: "Инналлаһа ла югаййиру ма биқаумин хатта югаййиру ма би анфусихим." Аллаһ Таала кешенең хәлләрен үзгәртми, кеше үзенең хәлен үзгәрткәнчә кадәр. Кеше теләге юк икән, ул омтылышы юк икән, Аллаһ Таала ул хидаятны бирми дә инде. Кешенең әгәр дә теләге бар икән, омтылышы бар икән, әйткән бит инде, менә икенче аяты бар бит аның. "Фаман ихтада фали нафси." Әгәр дә ул тырыша икән, хидаят юлына бара икән, ул табашаганы. Барыбер һичшиксез Аллаһ Таала аңа ярдәм итәчәк. Ләкин кешенең менә бу аятларга таянып әйтә алабыз, кешенең барысы күпчелек әйбер кешенең үзеннән тора. Аллаһ Таала юнәлеш бирә, кеше үзе шуңа барырга тырышырга тиеш. Әйткән бит инде, кеше авырган кеше табибка бармагач кем гаепле соң? Табиб гаеплеме? Авырган кеше гаеплеме? Авырган кеше гаепле. Чөнки ул сәбәп эшләми, ул бармый. Ул үлеп китсә, кем гаепле? Табиб гаеплеме? Үлгән кеше гаеплеме? Үлгән кеше гаепле, чөнки ул ахырына кадәр сузып таки табибка бармады.
Шул ук парикмахер турында шәч тарашханага бармый. Шәше үскән. Кем гаепле? Парикмахерме? Яки бу озын шәчле кешеме? Әлбәттә, ул һәм шулай ук ул теге йөриячәк, шәше идәнгә кадәр үскәнче. Үзенең матурлыгына, ахлагына, кыяфәтенә, үзенең кыяфәте, матурлыгын теге кайгыртмаган кеше аны бит артыннан парикмахер чабып йөрми, әйдәле мисәм матурлыйм әле дип. Шуңа күрә барысы да күп әйбер ул кешенең үзеннән тора. Юнәлешен тапты икән, ул анда барырга, тырышырга, омтылырга тиеш. Инде соңра парикмахер дигән шәч тарашхана турында бер шундый кыйсса искә төште. Бер кеше шул шәч тарашханада утырганда, аның шәшен ясаганда парикмахер менә мин Раббым, мин Аллаһка ышанмыйм дип әйтә ди. Бу мөселман кешесе тыныч кына тыңлап торган, чыгып киткән. Һәм инде кире кергән дә әйтә ди. Мин менә шәч тарашханларга ышанмыйм дип әйтә ди. Шегинне менә мин синең каршында басып торам. Әле ул башта әйтә, ни өчен ышанмыйсың дигәч, чөнки менә дөньяда бик күп ярлы кешеләр, факир кешеләр, диндә булмаган кешеләр, ничек инде Раббым Аллаһ булсын дип әйтә ди. Бу кеше тыңлап торып, кире чыккач, керә дә әйтә, мин сиңа ышанмыйм ди мәсәлән ди. Шәч тарашкалар югалар ди. Ничек инде юк дигәч, мин урамга чыктым, шәчләре тузып беткән кешеләр бар, шәчләре озын кешеләр бар, шәчләре булмаган кешеләр бар. Ничек инде мине гаепләмә? Мин бит алар артына йөри алмыйм, алар миңа килмәгәч, мин ничек инде аларны шәчләрен кисем дип әйткәч, менә Раббыбыз белән дә шулай, әгәр дә син аларга омтылмасаң, ничек инде ул сиңа бирсен дип искә төште менә хәзер сезнең шушы. Бу кыйсса минем теле шунда гына тора иде, үзең сөйләгәч бик әйбәт булды. Менә үзегез дә шушы сорауны җавабына тагын бер өстәмә булды сезнең тарафтан. Аллаһның рәхмәте булсын. Минемчә, шушы сорауны биргән кеше үзенә җавап тапкандыр дип өметләнәбез. Иншалла шулай булсын да, инде һәрберебезгә иһдина сирата мустақим менә шушы дуаларны кылып, Раббыбыздан шушы хидаятларны алып, инде динен өйрәнеп яшәргә насип булсын. Сезгә бүген монда килгән өчен без сезгә рәхмәт әйтәбез. Аллаһның сәламе, рәхмәте ва бәрәкәте булсайды, шифасы булсайды. Инде иншалла һәрберебезгә дә шушы юлларны табып, Раббыбызның юлында буларны булса иде. Бүген монда сезнең килгән өчен сезгә рәхмәт әйтәбез, саулашабыз. Раббыбызның сәламе, рәхмәте булсайды. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Инде мин теләгем шундый, шушы тапшырулар барча безнең татар халкына гына түгел, барча халыкларга да бер үгет насихат булсын, амин, файдалы булсын. Чөнки без хәзрәтләрнең төп вазифасы ул, әйтер идем, хәзер бит инде пәйгамбәрләр юк. Шушы пәйгамбәрләрнең вазифаларын мугаллимнәр, хәзрәтләр, имамнар алып бара. Без әгәр дә аны эшләмәсәк, бездән Аллаһ Таала сорау алачак. Шуңа күрә бу төр эшләрегездә Аллаһ Таала җиңеллек бирсен. Чөнки сез дә бу юлда, пәйгамбәрләр юлында, һәм сез дә шул ук дәгъват юлын дәвам итәсез. Безнең белән берлектә. Аллаһның рәхмәте булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Хөрмәтле хозур ТВ тамашачылары, исегездә төшерәбез эфирда Имам Насыйри тапшыруы иде. Бүген бездә кунакта дини нәзаратының дәгъват бүлеге белгече, шулай ук Казаныбызның Салах мәчетенең имам хатибы Тимергали хәзрәт Юлдашев иде. Без сезгә дә, һәм инде безнең имамыбызга да, үзебезгә дә Раббыбызның сәламен, рәхмәтен теләп калабыз. Сезгә сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.